6 яшьтән йөзәргә өйрәнә Галия. Беренче мактау грамотасын Галия 11 яшендә Ташкент шәһәренең Огонек лагерында ала. Чираттагысын 14 яшендә. Өендә мактау грамоталары һәм медальләрнең исәбе юк. Барысын да кадерләп саклый райондашыбыз. Мин 6 яшьтән уже yüзә башладым. Безне элек кызыксынасың бит инде, охота научиться плавать. Билдән бәйле торганнары и босмадан ыргыта торганнары. И без к берегу yüзеп бара торганник. Шулай научилась в 6 лет. Бүгенге көндә Мәләтамак авылында яшәүе дә очраклы түгел. 21 яшендә Иске Вәрәш авылына кунакка кайта кыз һәм Мәллә егетенә гашыйк була. Нәҗип исемле егет кунак кызына үзе дә битараф булмый. Армия хезмәтенә киткәч 3 ел хат язышалар. Германиядән килгән хатларны Галия түземсезләнеп көтеп ала. 3 елдан соң яшьләр туй итәләр. Болдаксыз, күлмәксез генә туй үткәрсәк тә, никахыбыз озын гомерле булды ди Галия апа. Галия апа шушы көннәрдә бөтен Россия ярышларында булып кайтты. 200 спортчы арасыннан беренче бишлеккә керде. Шахматы я уж давно играла, шашки. Волейбол это мое хобби вообще. Волейбол я подачи белән наберем. Еще какие виды спорта? Ну, какие есть вид спорта, мин барсына да могу катнашырга. Вот. Ул мактау түгел, вот это за красивые глазки бирмиләр, это заработать надо. Йөзү, волейбол, шахмат, шашка, дартс, йөгерү булсынмы, Галия Вагизова һәрберсендә активлык күрсәтә. Авыл үзешчәннәре концертында үзбәк биюе белән дә чыгыш ясый. Гомумән, киң кырлы шәхес Галия апа. Уже с вечера готовлю свое это спортивное кием. У меня уже сумка своя, рюкзак инде. И мин уже дәртләнеп барам. Мне так нравится, потому что онда обо всем забываешь уже меня. Вот спорт. Аны кеше аңламый. Менә кирип китәсен, әйме, шуны көтеп торасың. Кышкылыкка кайнатмалар ясарга да өлгерә, спорт белән дә шөгыльләнә. Бер туган янына Грециягә барып, кунак булып кайтырга да өлгерә. Арабызда шундый шат күңелле, оптимистик рухлы кешеләр булу белән ихластан сөенәбез. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.